Монда элек кичеркенлеге. Әрік мәнүсе, кырмауык. Хәзер бу авыл эчендәге парк кайчандыр ташландык урын булган кебек тә түгел. 5 метр тирәнлектәге күлне Рамил Кәримов узган ел үз көче белән ясый. Трактор чакыртып чокырын казыта, оннан суына балыклар җибәрә. Бөтен җирдә су проблемасы. Монда безнең шулай уйлый барлыкка килде шундый идея, что суны кулланып була, ише күл ясап була. Сорадым Әлмәткә барып экологлардан сорадым, әйтәм шундый эш буламы? Прокуратурага кирип киңәштем. Балаларга әйтәм кечкене шуырга әйтәм урын булыр. Форель, карп, акамур кысла җибәрә. Балык тотарга хәзер күрше авыллардан да киләләр икән. Бу җәйдә күл янында ял итү урыны да кырып куйган. Балаларга отынгычлар, уенчык өйләр дә бар. Янәшәдәге шишмәләрне дә чистарткан. Кайткан кунаклар бөтен шунда төшә башладылар. Миңа ул рәхәтлек кенә. Мин моны күңел өчен генә ясыйм. Рамил Кәримов һөнәре буенча энергетик 10 елдан артык Ширмешән электр шелтәрләре оешмасын җитәкли. Авыл халкын сөендерәсем килде ди ул. Балалары да бу эштә аңа ярдәм иткән. Беседкалар ясаганда бөтен яклап, утынын ташырга, качелилар ясарга бөтен җирдә булыштык. Ничек планировать иттек бергә. Минем мечта, чтобы монда ак песок булсын, чтобы загорать итәргә. Аннары канатный дорожка ясамакчы булам. Төп максатым авыл халкына җыелырга урын ясау иде ди Рамил Кәримов. Һәм менә сайлауга барганнан соң да алар табын кырып, зур өстәл янына җыелдылар. Бүген менә матур гына сайлауларны уздырып, паркны күрдек. Бөтен халык исеменнән Кәримов Рамилгә зур рәхмәтебезне җиткерәсе килә. Мондый урын безнең авылда юк иде әле. Менә ул шундый урын ясап куйды. Ал бик актив, бик уңган, бик бөтен кешегә булышучан ярдәмчел кеше инде шуның кадәр. Хәзер уңыш бәйрәмендә классташлар очрашуларын да биредә уздырачакбыз диләр. Яңа паркны киң күңелле авылдашлары хөрмәтенә Рамил күле дип тә атаганнар. Ширмешән районыннан Фирүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.